Раил тағым шундай сұрау, театр толланып тұрырға тиіш техник қызметкерлер белән, актерлар белән бән мәсьәләдә Буа театрында ни хәлләр? Буада бик начар дип әйтмәсем, но авыррак. Казанның ортасында отырмыйбыз икән. Буага бөтенсе кайтасы килми, мин аңлатам әйтеп. Без Буада офис кебек кенә, без бөтен җирдә йөрибез. Менә безнең мин артистларга әйтәм, берегез китәгенә күрмәсеннәр безнең артистлар, безнең эштән. Чөнки аларның һәрберсе география укытыла Россия мәктәпләрендә. Алар күргәннәр шул хәллек шактый. Авыррак кадрлар килеп тора, китеп тә тораларга вакытта. Но Буада без инде градообразующий предприятие була, шекер заводы белән берлектә, менә шундый Буаны буа итеп торган, менә шундый оешма. Кешене өмет яшәтә дидегез, әймә интервью барышында менә шул хакта берәр шигырьдә ишетсәк, минемчә шәп була инде. Әллә инде ахыр заман дигәне килеп җитте. Иң соңыннан үлә торган өмет тә үлеп китте. Кем уйлаган бу дөньяда өметсез калырбыз дип. Без бит аннан ычкыналып, ялкыннар кабыздык бит. Өмет безгә канаат куйды, күңелләр төшкән чакта. Суыкларга бирешмәдек, туңмадык, ишесәк тә. Өмет безгә куәт бирде, душманны калтыраттык. Мәскәүгә җиткән фашистны Берлинга алып аттык. Истәкәштүн булмаса да, шибилетлар кимәсәк тә, шабатаны ямый-ямый без бардык киләчәккә. Шушы өметле бәндәләр өметсез калды бүген. Кара болытлар каплады күңелне зәңгәр күген. Өметне күмеп кайтабыз. Яңгырый мәтәм маршы. Һәммә безнең авыр йөктән түбән игелгән башы. Артка борылып карасам, бу күзләрем ни күрә? Безнең арттан көлә-көлә өмет тә кайтып килә. Шеф, бик зур рәхмәт әйтәбез сезгә. Уңышлар үзебездә, өметне үзебезчә яшик. Барыбыз шул булсын. Амин.